Ган ибн Аббас кана саллаллаху алейхи ва саллям ла юдфагу анху ан-насу ва ла юдрабу анху. Ибн Аббас хәбәр итә. Беркем дә кешеләрне пәйгамбәрдән этеп җибәрмәде һәм кешеләр пәйгамбәргә якын килмәс өчен аларга сукмады да. Ягъни бу хәдиснең мәгънәсе пәйгамбәребез янына кешеләр килә икән, берәрсе якынаерга теләсә, килергә теләсә, аны аларны этеп җибәрүче булмады. Алар гел пәйгамбәребез пәйгамбәребез янына килеп, аның белән сөйләшеп, аның аңа сорау бирә торган булдылар. Урамда булсынмы, хәтта өенә килделәр. Хәтта өенә килделәр. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләргә карата гел ачык иде. Аның янына керү өчен, якынаю өчен ниндер сакчылар, ниндер сканерлар, охраналар аркылы узырга кирәк түгел иде. Безгә бүген өчен, безгә безнең өчен бу бүгенге көндә гаҗәп. Безнең өчен бу бүгенге көндә гаҗәеп, без моны аңламыйбыз. Чөнки без күрәбез бит идарәчеләрне, патшаларны, аларның күп-күп сакчылары, хәтта ниндидер, ярай инде, теге президент булмасын, бәләкәй генә ниндидер идарәче янына керер өчен дә ничә кат ишек аркылы анда сакчы аркылы, секретарьлар аркылы узарга кирәк. Болай гына кереп булмый. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям андый түгел иде. Бер вакыт шулай ук шулай ук аның сахабалары Умар ибн Хаттаб, Абу Бакр, Осман, Али, аннан соң калган алар бит аннан соң пәйгамбәрдән соң патша булдылар. Бер вакыт, бер вакыт персидский полководец, персидский полководец Хармазанны, Хармазан була аның исеме, Хармазан була. Ягъни сугыштан соң инде мөселманнар җиңәләр дә, бу бит зур гаскәр, персидский гаскәрнең полководецы. Шуны тотып алып киләләр нигә? Гомар ибн Хаттаб янына. Ул вакытта Гомар ибн Хаттаб патша була. Һәм алып киләләр моны, Гомар ибн Хаттабны өендә тапмыйлар. Өендә тапмыйлар. Шуннан соң эзли башлыйлар. Алып киләләр моны, күрсәтәләр Гомар ибн Хаттаб әнә тегендә дип. Алып киләләр Гомар ибн Хаттаб урамда ниндидер агач төбендә үзенең өстендәге киемен баш астына куеп йоклап ята торган була. Бер сакчысыз урамда. Патша бит инде Гомар ибн Хаттаб. Бу Хармазан моны күргәчтен, моны күргәчтен әйтә, мин ди, шушы бу кеше ди, бу кеше ди, бу патша ди. Гомар ибн Хаттаб турында әйтә. Кешеләр белән гадел ди. Гадел. Әгәр дә ул гадел булмаса, болай йоклап ятмас иде ди. Беренче әйтә. Икенче әйтә, мин ди дүрт патшага хезмәт иттем ди. Дүрт патшага хезмәт иттем ди. Ләкин аларның дүртесенә дә шушы кешегә ихтирам булган шикелле, аларның дүртесенә дә минем ихтирамым булмады ди. Ягъни ул Гомар ибн Хаттабны күргән аны ихтирам итә башлый. Аңладыгызмы? Һәм бу безнең безгә кадәр булган пәйгамбәребезнең һәм аларның сахабаларының халәтләре иде. Хәлләре иде.